Җәмәгать менә февраль айы бетеп бара. Яз көнне мәсәлән, кеше язны яраткан була, әмма яз көнне ул теге эреп, салкын, төрле чирләр, кешенең иммунитеты төшә, кеше чирләп ята өендә, яз дип, әле көз дә бит ошаган бераз. Язга урыста әйтәләр, осень на дню погод 8 ди, шуң кебек. Менә яз көнне ул кояш нитеп тора, тәрәзәдән нурлар сибеп тора, әмма урамга чыксаң инде я салкын җил, я нәрсә кешене алдыда тора ул. Менә шул кайсы вакытта кеше дә шулай, бер кайсы кешене яхшы кеше дип ышана, әмма ул кешедән игелек күрми, теге кеше яны алдый, я нәрсә, ә икенче кешене менә бу явыз дип, менә бу ышанычлы түгел дип кеше уйлый, әмма бара-бара бер мизгелдә тегенәрдән бер ярдәм килә. Шуңа күрә тулысынча өметне бер кайчанда үзмәскә кирәк. Ул менә тормышта була икән. Кешенең минәзе, кешенең мөнәсәбәте менә бу эшкә, менә сиңәме кайсы вакытта тора икән шул теге мизгелдән. Бер мизгелдә кешенең менә ничектер күңеле, шундый киң күңелле ул була, бер мизгел көтергә булмый, өметләр белән бәйләп булмый, чөнки ул икенче хәлдә кеше, шуңа күрә ул үзе бер нинди катлаулы шартларда булганга күрә кеше икенче төрле. Бик фәлсәфи булып чыкты, әмма мин инде менә шундый халыкны кызыксындырса, мәйтәм киләчәктә бәлки шундый темаларга сөйләшергә дә була. Менә безнең хәзер халкыбыз бар, менә мәсәлән, кеше үзе менә яңгына мин әле чәч тарышханада булган идем, Төркменстаннан. Элек мин искәнем, анда малайлар бар, татарлар, телен белми дип, монда да әйттем. Әйтсәм, шунда чәч алырга килгән, мин инде мазакладым инде. Мен әйтәм, син түркмен малайына ошамагансың, татарга ошагансың, мин татар дип чыкты. Шунасын мен әйтәм, белмисеңме? Юк, белмим ди, ник белмисең, әйтәм. Шунасын мен әйтәм, түркмен телен беләсең? Беләм ди түркмен телен. Мен әйтәм, ник нитмисең инде, өйрәнмисең татарча? Минемчә инде сәбәп бардыр, безгә уңай әйтергә. Менә мин мәсәлән, безнең авылда татар ягы булды, революция кадәр татар кешеле булган, сәүдәгәрләре, анда хатта таштан салган мәчет. Шуңа күрә без андагы безнең авылда торган казак та белеп тора тарихны. Шул теге таш мәчетне Хосаиновлар бер туганнар төзгән дип, шуңа күрә белеп торалар алар шул хакта. Шуңа күрә татарга карашлары ни? Аларны булды ширкәве 200-300 метрдыр шуннан ни барысы. Анда базар майданы булган бик зур, элек революция кадәр. Шунда алар агачтан салган мәчет ширкәүләре юкка чыкты. 75 елны декабрь айында мәдәният йорты ачылганы, яңа төзелгән авылда, 77 елны ул җимереп ташлаганнар аны, үзләре шул урыслары, бригадиры хатта. Аны ул ди шул аның агачларыннан ди, такталарыннан үзенә җәйге кухняда төзеп куйган ди, сөйләделәр, төштән соң ятып йокласа, ашагач ятып ялса, гел кошмарлар төшенә кергән ди. Шуны ниткәнгә күрә, бәлки бераз эчендә ничектер уңайсызланып торгандыр, менә шул ширкәүне буздым дип, шулай нәрсә әйтәсе килә. Менә безнең шул авылда таш мәчет сакланып калды, аны бүтән төрле милләт кешеләре дә ярдәм итте. Казактан башка инде хатта бер Германия киткән бер немеш, безнең авылда, күрше авылдамы, шул немеш авылыннанмы, шул теге элек хуторда торган, китереп әти мәрхүмгә зур нәрсә дип әйтәләр инде, юн келәмне бүләк иткән, бик зурны ташлап киткән мәчеткә дип шулай күрдегезме? Менә үзе католикмы, ләкин менә мәчеткә дип бүләк итеп ташлап киткән аны. Шунасын тагы көрәшеннәрдә хатта премияларын беріп киткәннәр, вакытта 25 сумнан 100 сумга кадәр премиялар булган. Шуны безнең мәчетне яңартырга дип биргәннәр. Шунасын инде
кімдір енді хәзір яратмый. Менә азан айтканда мен вакытында кайткан идем, җәй көнне анда элек тик йомга сайын гына тик яңгырап торган, ә мин кайткач анда намаз укыйдыр, көн сайын азан, шуңа күрә кайсылары яратмаган бул. Ник сезди хәзер еш шулай азан әйтәсез дип безне каршы нитеп торалар. Әйтерсең канунга каршы бу, әйтерсең канунга каршы. Авылда бит аңлаттырып булмый. Алар инде кемдер яратмаса, җене сөймәсә, анда нишләсәң дә бернәрсә файдасы булмый инде. Авылдашлар белән дошман булып әйтешеп ярамый инде, анда килешми ул. Авылда бергә торалар. Бүген кирәкми кеше, иртәгә кирәк булыр. Шуңа күрә бик алар белән дошманлык булмаска тиеш. Әйе, аларның әле зиратында да алар теге кичкенә йорт төзгәндә күп татарлар ярдәм итте. Алар әйтә, имеш вакытында имеш безнең зиратта, мусулман зиратында да шундый төзгән чакта имеш ярдәм итеп кип торалар. Ну, менә шул араларында бар шундый наданлык кайсы кешеләрдә. Ул һәр милләттә дә бар, һәр дин кешесендә бар наданлык. Шул әйткәннәр бит, элек сез йомга сайын гына азан кычкыртасыз, хәзер көн сайын кычкыртасыз дип яратмаган булалар. Әйе, бер исерек җыр нинди телдә дә булса яңгыраса, алар бәлки алай исерекнең җырын тыймаслар, бәлки акырып-бакырып, менә шушында сораулар туа башлаган инде. Аларның ничектер каршылыгы чыга башлаган. О, нәрсә әйтәсе килә, хәзер инде безнең авылда тынычлык дисәң дә була, чөнки хәзер анда тормыш авырайып. Элек 1000 кеше булган иде, хәзер әллә 400 кеше калган ни барсында. Ансы да 60 кеше хатын-кызлар ялгыз яшиләр, 60 кеше ир кеше, 60ка якын ир кешеләр ди ялгыз яшиләр. Менә күрдегезме, менә шулай 400 кеше арасында. Менә шуңа күрә ул авылда инде карап тормыйлар. Анда мәсәлән bir күршебездә керәшен малайы, керәшен хатыны, аның ире дә керәшен, үзе дә керәшен ие, ике малайы Татарстанга күчкән, берсе ди татар авылына, ул теге мусулман татар кызын кияүгә алып, шул авылда тора ди, анда мәчет бар авылда ди, бу хатта ислам динен кабул иткән ди. Әйе, шунысы анда тагы бер керәшен хатыны бар ие, хәзер дә тора авылда. Ул вакытында атасы түркмән, анасы татар. Анасын мин белә идем. Авылда почта таратканда мин керәдер, ул мине гел шәйләр ширтәдер, сыйлыдыр. Шуларның шуның килене инде. Хәләл җефете инде, тегене инде иптәшеме, иреме инде дип әйтсә була. Мусулман бага күрә, ул да ислам диненә кереп, мен әле бер узган 3нче елмы кайтканда авылга барып, анарга багышлап Коран уканым, ул кулларын күтәреп утырды. Менә шулай үзгәреп бара тормыш. Шуңа күрә бер кайчан ярамый, ничектер капма каршы куерга. Ул авылда торалар бергә. Ничек инде менә бер авылда торып инде дошманлыкта яшәп булмый. Чөнки ул менә булсын карап диңгездә, кичкенә генә, анда кеше аз, бүген алар мәсәлән үзара бәхәсләшеп китер, ызгышып китер, иртәгә диңгездә ничектер дулкынлап, диңгез дулкынлап торса, һәр кайсы үзен урында бер ярдәм итәргә тиеш, эшен алып барырга тиеш, карап батмасын дип. Шуң кебек монда да бездә авылда мәсәлән төрле дин кешеләре булса да, алар аңлыйлар татулыкта яшәргә кирәк дип. Шуның белән тамамлыйсым килә, хәзер өйгә кайтырга да кирәк. Игътибар өчен рәхмәт. Мин тик уйлаган идем, татар телендә берничә видео ясыйм әле, гел карап торам. Ничек халык карый. Караса күбрәк була, карамаса, әнә теге видео Астрахань ягыннан төшергәнем 10 секунд ни барсы, сабыйлар, кызлар, кичкенә 9 кысмы татар телендә сәлам татарларга дип, минем идея буенча шуны кабул иттеләр дә, сәлам татарларга дип, мин аны
төрле социаль шелтәләргә куйдым. Татар бик кызыксынмый, хатта шул теге YouTube'та да куйган идем. Ни барысы 30-мы, 40-мы кеше караганда, 1.7 ни барысы лайк. Мен инде бу шулмы икәнме әйтәм, безнең татарлык берлеге менә. Инде Астраханьнан сабыйлар киенгәннәр милли кием. Шунда кызлар анда, гел кызлар 9 кыз татар милли кием белән шунда кычкырып сәламлиләр. Татар карый да, ничектер ваемсыз кала инде, ваемсыз. Менә мен аны аңлый алмыйм кызганычка каршы. Ничек инде без шул халкыбыз шундый дәрәҗәгә төшкән инде, кайдандыр үз татарлары сәламли. Бу җавап бирсә, бүтән милләт булса, алар инде бик күп кеше хуплап, әллә нәрсә яхшы нәрсәләр теләп, теләчәкләр белән кабат ничек җавап сәлам бирерләр иде. Юк, инде безнең халыкта менә күреп торасыз, халкыбыз кызганычка каршы суынып бара. Исе китми, әллә акча беренче урында, әллә бүтән дөнья тормышы мәсьәләләре, әмма мине ул тик сөендерми. Безнең татар халкыбыз кызганычка каршы ничектер кызыксынмый үзенең халкыбыз тормышы турында. Шуның белән тамамлыйм, сау булыгыз.